Китапка мәхәббәтне ничектер әти уятты. Каникулларда китаплар укырга бирәләр бит, менә шул. Шуннан берәр нәрсә алып укырга кушкан иде инде ул. Ягъни аның ул китап буенча фильмдагы төшерелгән инде кыска гына 4 сериялы дип әйтик. Шигырь конкурсы бар иде, анда мәктәптә шунда катнашып инде. Яраткан кеше дип монда ярар якын дусларны да әйтсәк байланышлар бит, якын дуслар, китап укый торган дуслар бармы соң алар. Сөйләшкәндә юк китаплары турында аларның китап укыйлар алар. Салам. Мин Нияз. Мин тараф төркеме әхле. Шулай ук шигърият белән кызыксынам. Һәм гомумән татарча шундый селкенешләр миңа кызык. Беренче сорау башлап карыйк. Иң яхшы фикшн китап дигән. Мин гадәттә фикшн укымыйм шикелле. Күбрәк нон-фикшн белән инде шундыйрак. Менә әйдә бу сорау торып торсын, киләсен бәлки минем башка килер. Киләсе сорауны алам мин. Иң яхшы шигырьләр китабы. Монда мин Мөдәррис Галямны әйтеп китәсе килә. Мәсәлән, аның шундый җыентыгы бар. Кан тамырын кистем дип атала, яки гомумән төрле аның дәверләрдә язылган шигырьләрен укысагыз, үзегезгә кызыклы мәгълүмат табырсыз дип уйлыйм. Өченчесе иң куркыныч китап. Иң куркыныч китап бәлки кичкенә вакытта укыган бер куркыныч әкият булырга мөмкин инде. Болай хәзер генә җавап бирергә андый бу сорауга җавап әлегә юк. Кайсы китапны укыгач сез йоклый алмыйча яттыгыз. Гомумән китапны укыгач ул синең мин йокыга китсәм, анда ул төшкә кайбер эпизодлары керә һәм шушы реаль тормыш белән буталып килә инде ул. Җүнле китап булса, я шундый гына кызыклы китап булса, инде ул барбыр да гына анда теге, шундый йоклап китеп булмаска мөмкин инде. Андый сыйфаты бар яхшы китапларның. Иң кызык китап, минем тормышта булган иң кызык китап. Майдагыз, монда мин әйтәм, Рөстәм маҗаралары, Гадел Кутай дип әйтик инде. Шушы бу сорауга әйме җавапны. Тәк юкларылдан бала чакта сезгә нинди китап укыйлар иде? Кичкенә чакта миңа китап түгел, мин истә калган Дәвани белән шундый ятканда Дәвани миңа дугалар өйрәтә инде. Иң яхшы нон-фикшн. Әйдә бу фикшн, нон-фикшннар белән буларны калдырып торыйк. Һәр китапханәдә булырга тиешле китап. Әйдә монсы булсын бер балалар өчен дип әйтик. Балалар өчен кызыклы. Ярар, әлифба булса инде иң гади җавап әлифба. Яраткан китап. Юхан Харстад дигән язучы, ул норвег, һәм аның Кая син хәзер дигән китабы. Ягъни аның ул китап буенча фильмдагы төшерелгән инде кыска гына 4 сериялы дип әйтик. Әмма фильм алай ук теге тулы түгел, менә китабы Фарер утраулары турында шундый бер ил бар. Шундый бер илнең автономиясы инде тик. Менә безнең мәсәлән Татарстан шикелле, Россия өчен анда да, Дания өчен дә шундый Фарер үз телләре, үз әләмнәре, шундый утраулар. Бу китап, монда китапны әйтергә кирәк, ниндидер бер шундый аерым. Менә мин ничектер кичкенә чакта теге кичкенә түгел, мәктәптә укыганда инде 8нче сыйныфлар булдым икән. Шигырь конкурсы бар иде, анда мәктәптә шунда катнашып инде. Шул бәйгедә бер 3нче урын алдым икән, соң миңа Абдулла Тукайның җыентыгы шуның бер өлешен бүләк иткәннәр. Кем анда шул укганда беренче урын алды, аңа инде 2 өлешендәген. Шул вакытта минем аласы килеп калган иде менә шул җыентыкны да инде бергә. Хәзер ул милли китапханәдә бар, аны килеп укырга мөмкин. Кайсы яхшы китап турында бик аз кеше белә. Миңа калса, мин әйтергә Ибраһим Салаховның Тайгак кичү, ягъни русчанда Колымские рассказы була инде. Бу китапны укысаң, ничек кешенең михнәтен тоясың, кеше язмышлары, җимерелгән кеше язмышлары диге. Нахакка дип әйтик инде. Һәм безнең өчен бик, безнең ил өчен менә бу бик актуаль. Иң матур иллюстрациялар булган китап.
Менә Миләүшә Гафурова мәсәлән шундый китап чыгарган иде. Әкият язган да инде чыгарган шундый китап. Анда иллюстрацияларын күргәч, миңа ошаган иде ул иллюстрациялар инде. Ике кыз турында берсе югарыда тора, берсе түбәнче дип әйтик инде. Һәм анда түбәнигә бер шундый җәнлек керә. Алар шул җәнлекне чыгару белән мәшгуль булалар анда. Анда иллюстрациялар матур инде, кызык инде теге. Шул китап башка килде. Кагаз китапмы яки электрон китапмы? Миңа үземә күбрәк кагаз китабы ошый. Кагаз китапның шундый тотып булуы ошый инде. Шул татар тотып карамыйча ашамый бит инде шулай. Тормышны үзгәртә алырлык китап. Кемнеңдер тормышын үзгәртергә мөмкин, кемнекендер үзгәртмәскә мөмкин. Монда инде шулай ук бик субъектив бу. Монсында калдырып туйык. Әгәр сез китап язсагыз, ул китап нинди булыр иде дигән. Минем менә хәзерге тормышны мин ничек уйларым турында булыр иде инде. Үземнең үткән вакыйгаларны бераз гына мәсәлән өстәп, шун төсмерләр өстәп языр идем. Мин яза башлаган бар, кайбер китаплар яза башлыйсың да тукталып калам. Иң мөһиме китап язганда көнгә ничектер шундый тәртипкә үзеңне тәртипкә тотарга кирәк инде. Шундый бер шикләрдә дип әйтик. Көнгә ничәдер сүз язып, шул үземнең тормышта кичкән вакыйгалар булыр иде кебек. Кайсы китапны сез кадерләп тотасыз? Теге кайсы китап? Ярайды монысы Кулгалинең Кыйса Юсуф китабы булсын дип әйтик. Яраткан кешегезнең яраткан китабы, яраткан кеше дип монда ярар якын дусларны да әйтсәк байланышлар бит, якын дуслар, китап укытырган дуслар бармы соң алар. Сөйләшкәндә юк китаплары турында аларның китап укыйлар. Яра мин монда үземнең мисалны китерәм. Мөхәммәд Мәхдиевның җыентыгы булсын монда. Без 41нче ел балалары дип әйтик. Сез укыган беренче китапка мәхәббәтне ничектер әти уятты. Мәктәп вакытында теге каникулларда китаплар укырга бирәләр бит, менә шуннан берәр нәрсә алып укырга кушкан иде инде ул. Китапханадан алып укырга кирәк иде. Һәм мин Лермонтовның шул Герой нашего времени алдым инде, шуны укып чыктым. Миңа шуны ошаган иде һәм күңелгә кереп калды инде. Ул теге әлбәттә беренче мин укыган китап түгел. Тик менә шуннан башлысы килә. Сез укыган ахыргы китап. Мин укыган ахыргы китап ул Ян Мартелның Пи тормышы дип атала. Пи тормышы ул Тын океанда кала Пи һәм бер көймәдә анда инде тигр була, орангутан, шулай ук гиена, аннан соң зебра инде. Һәм Пи үзе менә шулай ул исән кала. Индиядан чыгып киткәләр Индиядан корабль бата. Ул инде шул әйткәнчә инде көймәгә күчеп утырырга мәҗбүр була. Аннан соң инде Мексика ярларына килеп төшәләр алар. Мексика ярларына килеп төшкәч, бу тигрны ашатып тоткан, тигрны белән бергә дустана мөнәсәбәттә булмасалар да инде шундый үзара аңлашып инде бер көймәдә Тын океанны кичәләр дә. Һәм саубуллашканда тигр аңа карамыйча туры ярга килеп терәлгәч, инде көймә сикереп кача китә үз юлы белән. Аңа бик тә шундый кыен булып куя инде, ул әйтә инде. Мин көткән идем, менә ул миңа борылып карар бер тапкыр булса да аны мине саубуллашырга. Шул, рәхмәт сезгә. Өч сорауга җавап булмады. Ярар, сез үзегезнең башыгызда бу сорауга үзегез җавап бирерсез. Сау булыгыз.